әти диеп әйтергә тилмергән ятим балалар. Әтисез үсү күпләрнең бәгыренә төшкән. Сугыш бик иртә олыгайта балаларны. Итеккә олтан салырга да, кибән куярга да, сука-сукаларга да өйрәтә. Билдән карга батып урман кисәләр, саламында өяләр, сабанда сөрәләр аларның ныгымаган яшь куллары. Нинди генә авырлыклар күрмәсеннәр, алар күңелендә өмет сүнмәде. Җиңү өмете. Һәр бала әтисенең җиңеп кайтачагына, яңадан әти кайгыртуын тоярга өметләнде. Әхмәт, әйдә урамга чык. Әният кайтканчы бераз гына булса да уйнап алыйк.